Hayırlı подписчикларым, кадерле туганнарым, кадерле подписчикларым, достарым, иптәшләрем, һәм дә балаларым, аныкларым, менә карагызлар, обедка минем пеше гречневый суп, гречка белән, каз итләре белән, менә и җәймә пешердем. Ну, җәймә неткен, камырдан, нәрсәсеңә ачылган камырдан, янып китә. Менә уже очень вкусно получилось. Менә пряниклар ниләр ни өчен хәзер? Килеш ашап булмый. Принимать итми уже. Аларны менә җәймә белән нормально. Приятного аппетита.